Менә бу китапта безнең альбом чыкты татар театры турында. Анда Әхмәт Саттар турында бик күп язылган. Әхмәт Саттар турында язылган. Мен аны сезгә штаттар бүләк итәм, Рөстәм әфәнде. Менә Рөстәм әфәнде халыкны җыя. Ул шул рәхмәт сезгә. Шакыру бирде дә. Рәхмәт ясын сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Яшьләрдән дә шусыз. Һаман да иремичә аларны тәрбиялисез. Менә шул кадәр штаб татар эшләрне яхшы алып бара. Инде мине чакырдылар шул штаб татарга. Чөнки без штаб татарны бик яратабыз, бик хөрмәтлибез, бик якын итәбез. Чөнки Рөстәм әфәнде яшьләр белән дә эшли, картлар белән дә сүз таба. Һәр вакытта безнең проблемаларны чишә. Анда бүгенге көн мәҗлесе искә алырлык безнең Шамил әфәнде, Мөхәммәд Минашев, Әхмәт Саттар, шундый әйбәт зур кешеләр бар иде, әдипләр. Минем ирем Станислав һаман әйтәйде, бердән бер шагыйрьгез, Әхмәт Саттар, аны саклагыз, саклагыз. Саклап булмады шул, менә китеп барды. Инде аның истәлегенә без 3 кешенең бүген уздырдык ашын. Мулла да бик яхшы укыды, без аны тыңлап тордык. Әле аларның урынына авыр туфрагы җиңел булсын, урыннары җәннәт турында булсын. Амин, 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 амин.